Исәнмесез, дуслар. Сезгә менә күрсәтәсем килә сын кымыз. Кичә дустым Өлфәт әфәнде безгә китерде Башкортстаннан сын башкорт кымызын. Шул талттан тантанага мин башкорт халатын да киеп куйдым. Бу халатны 1995 нче елда беренче корылтайда миңа Уфада бүләк иткәннәр иде. Ул чакта безнең өлкәдән 20 кешегә якын делегация катнашкан идек беренче бар дөнья башкортларының корылтаенда. Кымыз турында. Кымыз ул менә шундый пыяла шешәдәгесе, аның бик файдалы. Ә пластиковыйда аның файдасы юк. Ул пластика белән реакциягә керә. Һәм башкортлар, татарлар бия сөтеннән ясыйлар кымызны. Ә кайсыбер кешеләр кәҗә сөтеннән дә ясыйлар. Ә сыер сөтеннән ясалган кымыз ул кымыз булмый. Аны продукт дип атыйлар. Монда бияләр төшерелсә дә, кымыз продукты. Аны бал кушып та нитеп тә эшлиләр. Шуның өчен, әгәр дә сез кымызны алсагыз, алыгыз, чын кымыз пыяла савыттагысын. Без әле Казанга яз көне барганда Өлфәт әфәнде белән махсус бардык базарга. Базарда Башкортстаннан китерелгән кымызны сатып алдык. Шул кадәр рәхәтләнеп эчтек. Ана әле әйтеп үткәнчә, 95 нче елда да без корылтайга баргач, безне көн дә шул кымыз белән сыйладылар. Кымыз чишмә сымаганда агып ятты. Кымыз ул сәламәтлек чыганагы. Аны эчкән чакта тәнгә ничектер тәнне җемерләтеп җибәрә. Бераз тирләтеп тә, буыннарга төшеп китә. Соңыннан дөнья ничектер тагын да яктырып, күңелгә, йөрәккә рәхәт булып китә. Әлбәттә, кымыз эчкәч, хәл дә керә. Элек антибиотиклар булмаган чакта, туберкулезны да шул кымыз белән дәвалаган булганнар. Менә Лев Толстой да Башкортстанга килеп дәваланып йөргән. Можно. Пробуй максимум. Менә хатта Пушкин белән бер дәвердә яшәгән Даль. Ул да үзенең словаренда кымызны бик нык мактап язган. Минем кайда стаканнар бар? Менә хәзер кымызны без әле тормыш иптәшем белән эчкән идек. Тагы эчеп карайбыз. Бу файдалы булган саны эчәсең дә эчәсең беткәнче. Менә нинди матур. Бисмилләһир-рахманир-рахим. Бик тәмле. Ярый, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хуш, сау булыгыз. Әлегә, әлегә.